Muhterem cemaat, быел ел сайын кебек октябрьнең 12 числосында саат 11-дә Хәтер көне башлаячак. Һәр хәлдә һәр татарның бу Хәтер көненә килүе бик мөһим. Чөнки безнең бабаларыбызның батырлыгын, аларның фидакар көрәшенә бер ихтирам йөзеннән килергә кирәк. Һәм милләтне укмаштыру йөзеннән дә килергә кирәк бу Хәтер көненә. Чөнки әгәр без онытсак бабаларыбызны, без милләт дигән түгел дигән сүз. Шуңа күрә тагын да бер аралашу, милләтне укмаштыру көннән файдаланып, чөнки соңгы вакытта бит теге буржуаз җәмгыятькә күчәбез дип кешеләр бик аралашмый башлады. Чаралар да андый күп түгел. Шуңа күрә менә хәтта шул яктан файдаланып, бөтенебез дә килик Хәтер көненә.